Татлы телдең төбе шәрбәт мөлаем, тибрәхен шул шәрбәт телем һәр даим. Безнең Тәңрем телде безгә, һөйләтеп, тура юлга телде шуга әйдәйем. Асынлап та, безнең башкорт телебез моңлы ла, татлы ла, мөлаем дә үткәрсен. Туган телебез ата-бабалар аманаты, ата-әсәләребезнең безгә иң газиз бүләге. Бына ошо аманатыбызды күз карахыдай хаклаусы, үстерүсе, башкорт халкын дөнья кыйммәтенә сыгарусы шәхесләребез һәр заманда туып торган. Һәм безнең бүген һөйләшәсәк шәхесебез буындан килгән сәсәннәр мирасын, халкыбызның рухи кыйммәтләрен хаклаган, үзенең көрәш коралы, шул үткер теле булган, ошо шигырь юлларының авторы турында һөйләшәсәк без. Кем һуң ул? Мифтахетдин Акмулла 1831 елның 14 яңа стиль менән 26 декабрында элекке Оренбург губернасының Бәләбәй өязе 12 башкорт кантоны Кулиле Мең улусының Башкортстан Республикасының хәзерге Миякә районы Тукханбай авылында Мулла гаиләсендә туган. Атаһы Камалетдин Ишкужа улы, әсәһе Биби Өмегөлсөм Сәлимйан кызы, икеһе лә асаба башкорттар. Ул атаһы указлы муллалар булгандар. Яшьтән үк әсәһе үлеп, үгәй әсә кулында калган Мифтахетдингә атаһының ишле гаиләсендә кыерхытылып үсәргә туры килә. Акмулла башта үз авылында тәүге хабактарны атаһыннан ала. Унан күрше улустагы Мәләүстамак һәм Әнәс авылы мәдрәсәләрендә укый. Шуннан Стәрлебаш мәдрәсәсенә китеп укый. Унда шагыйрь Шәмсетдин Зәкизнең дәресләрен тыңлый. Бұл мәдрәсәлә укуы киләсәктә күренекле шагыйрь мәгърифәтсе булырга этәргес көс була. Мифтахетдин Акмулла был елдарын ошолай хәтерләй. Еш кына Шәмсетдин Зәки менән тау башларына менеп, шигырьзар укыйла, язалайла. Шунда минем тагы ла биегрәк таузарга, үрзәргә күтәрелү хыялы тузды. Шуга был мәдрәсәләр канәгатьләндермәй башлай. Фикерлектән артык фән күрә алманык дип мәдрәсәне ташлап китә. Башта Оренбург ягында була, унан Троицк мәдрәсәсендә укый. Яй көндәрен казак далларына китеп, казак балаларын укытып йөрий, кышын кире Троицкига укырга кайта. Сыгып китүенә 13 ел дигәндә Акмулла яланаяк йөргән йөрзәрен хагынып туган авылына кайта. Ләкин атаһы һәм үгәй әтәһе уны якты йөз менән каршыламый. Күп йөрөп төрлехен күреп мәргәндәрзе танырдык хәлгә килгән укымышлы Акмулланы ата йорты, ундагы кызынкы тормыш хис хушкындырмый. Озакламай ул туган авылын бөтенләйгә ташлап сыгып китә. Оренбургдан атаһына язган шигъри хатында ул үпкәләп булай ди: "Атакаем, инде хезгә юк бүтән күз, бу дөнья малына туя алмай күз. 13 елда кайтып үз итмәнең, инде хагынып кайтырзай булманык без." Шул вакыттан алып Акмулланың халык арасында илгизәр тормышы башлана. Туган халкын мотлак мәдәниятле итеп күрергә тырышу, тормышта гел ана шул бөек идея менән янып яшәү Акмулланы гаҗәп тәрән фикерле, асыл поэтикалы шигырьзар язуга килтергән. Үзе исән сакта Акмулланың барыбер кескәй генә китабы Дамелла Шиһабетдин хәзрәтнең Мәрсияһе 1882 елда Казанда басылып чыга. 1904 елы шул калада уның икенче китабы дөнья күрә. 1907 елда бу ике китаптагы шигырьзар бергә тупланып яңадан басыла. 1935 елда Алматыла Акмулланың казакса Үләндәр җыйнагы сыга. Иң тулы йымтыгы шигырьзар 1981 ел Өфөлә үз туган телендә басылып чыкты. Уннан башка хәзер Мифтахетдин Акмулланың иҗатын өйрәнеп галимдәребез бик күп хезмәттәр басып чыгара. Мәсәлән, Яныбай Хамматовтың Хардария романы һәм башкалар. 1981 елда үз туган авылында музей ачылды. 1989 елда Мифтахетдин Акмулла исемендәге премия булдырылды. Бу премия әдәбият һәм сәнгать хезмәткәрләреннән 15 кешегә бирелде. Иң беренче премия язучы Рәшит Шәкүргә тапшырылды. Тукханбай һәм Сафар авылдары 1991 елда Акмулла исемендәге колхоз булып оеша. Зөлфәт Басыров Акмулланың портретын, бюстын эшләде. 2007 елдан башлап ел саен Мифтахетдин Акмулланың көндәре үткәрелә. Мифтахетдин Камалетдин улы Акмулланың һәр строфаһы үзе бер мәкаль булырлык шигъри гәүһәрләре менән көнсыгыш классикаһы,
халык ижадының гүзәл традицияларыннан хутланып үскән ижады менән әдәбиятыбыз тарихында иң күренекле урыннардан берен алып торырлык поэтик һәйкәл калдырды. Шугаламның ижады рухы безнең күңелдәрдә яшәй һәм без аны киләһе буынга алып барып еткерергә бурыслыбыз. Абының өчен тырышып фән таузарын әверләргә, халкыбыз рухи байлыктары нигезендә тәрбияле булып үсәргә кирәк. Ә хәзер безнең китапханада булган китаплар менән таныштырырбыз. Бұл китапта Мифтахетдин Акмулланың тормыш юлы яктыртыла, оның ижади мирасына, поэтик традицияларына анализ яһала. Китап шагыйрьнең 150 еллык юбилее уңаеннан сыгарыла. Мифтахетдин Акмулланың тууына 175 ел тулу айканлы Башкортстан Республикасы Мәдәният һәм милли сәясәт министрлыгы һәм халыкара Тюрксой оешмасы тарафыннан әзерләнгән китапты һезгә тәкъдим итәһе килә. Бұл китапка шагыйрьнең башкорт һәм төрек теленә тәрҗемә ителгән шигырьләре тупланган. Бұл китапта Мифтахетдин Акмулланың тормыш ижад юлы асылып бирелә, шигырьнең 150 еллык юбилеена тәгаенләп сыгарылган. Бұл сорга тиклем асылып бетмәгән биография өстәлмә индерелә. Шулай ук бұл китапта Мифтахетдин Акмулланың тормыш юлы, шигъриятының идея-тематик йөкмәткеһе, жанр, стиль үзенчәлектәре яктыртыла, кушымтала уның хайланма шигырьләре бирелә. Бұл китаптың авторы Рәшид Шәкүр Мифтахетдин Акмулланың тормыш һәм ижадын асып сала. Китап рус телендә тәрҗемә ителгән. Акмулланың ижадын өйрәнүчеләргә тәкъдим итәбез. Фәнис Янышевтың бұл китабына ингән әсәрләре күренекле шәхесләрнең, заман кешеләренең кисерештәре документаль фактларга һәм тормыш вакыйгаларына нигезләнеп бәян ителә. Язмышларының хынылыш мәлдәре сагылдырыла. Китапта Акмулла аманаты дигән повесть индерелгән, уның тормышына орнала. Инде бұл китаптарда шагыйрьнең шигырьләре тәкъдим ителә. Улар башкорт һәм рус теленә дә бастырылган. Хәзерле укучылар, китапханага килегез, китаптарны укыгыз.